Шаяру, уен күлкі сөйләү турында. Әй улым, зинһар, кешеләр белән сөйләшкәндә, сүзеңне уен күлкегә борма. Гарәпләрнең акыл ияләреннән берәү, шаяру, усаллыкның башы булыр, дип әйтеп калдырган. Әл-мәзаху муқаддимату ширри. Дөрес, уен күлке гаип түгел. Әмма аның да чамасы бар. Мөхәммәд пәйгамбәр дә кайчагында мәзәк сөйләп күңелләрне күтәрә торган булган. Моны түбәндәге риваят та раслый. Хәзрәте Гайшаның өендә бер карчык яшәгән. Бер көнне бу карчык: "Я Расулулла, Аллаһ Тәгалә мине оҗмахка кертсен өчен син миңа шәфагатьче бул", дигән. Пәйгамбәр галәйһиссәлам әйткән: "Иннал аҗиза ла тадхулул җанната". Карчыклар җәннәткә кермәсләр. Бичара карчык бу сүзләрне ишеткәч, бик борчылды, елады. Пәйгамбәр галәйһиссәлам елмаеп: "Эй карчык, кайгырма да, елама да. Чөнки мин дөресен әйттем. Җәннәттә карт-кырылар булмаслар. Ахирәткә мөселман булып күчкән барлык кешеләр дә җәннәткә яшәреп керерләр", диде. Пәйгамбәрнең әйткән сүзләре карчыкның күңеленә дә хуш килде. Әй улым, дошманыңның гаибен дөрес булган тәкъдирдә дә сөйләп йөрмә, чөнки бу сүзләрне ул дошманлык белән генә сөйли диярләр. Кычкырышкан вакытта да фәлән, төгән дип усал сүзләр әйтмә. Дошманың яман сүз әйтсә дә, син мөмкин кадәр сабыр булырга тырыш. Аңарга яхшы сүз белән җавап бир. Әй улым, барлык эшләреңне дә акыл үлчәвенә салып башкарырга өйрән. Шул чагында үзең сәламәт булырсың һәм халык арасында йөзең якты булыр.